Исәнмесез, иҗатташ дусларым? Хәерле сәгатьтә иҗат дәресен, әдәбият дәресен башлап җибәрәбез. Бүген без әдәби иҗатның төп асылы, статусы, мәгънәсе һәм принциплары хакында сөйләшербез. Монда жанрга бүлеп тормыйбыз, әдәби төрләргә бүлеп тормыйбыз, гомумән иҗат һәм аның төп асылы. Кем ул язучы? Мин үземнең шәкертләремә иң беренче дәрестә үк шундый сорауны бирәм. Аларның язучылык хезмәтен, эшен, аңлаулары дәрәҗәсен тикшерәм. Һәм нигездә дөрес җавап та алам. Язучы ул бик үзенчәлекле шәхес. Һәм ул кәсеп тә түгел язучылык эше, ул һөнәр дә түгел хәтта, ул миссия. Миссия халык алдында үзенең миссия ролен үти. Ягъни ул халык өчен мөһим булган, милләт өчен мөһим булган төп рухи принципларны, яшәеш кодексын әдәби мөхиттә, әдәби иҗатта реальләштерә, аны тормышка ашыра. Тел сагында тора, гореф-гадәтләр сагында тора. Милләтебезнең мирасы, тарихы, барышы, киләчәге турында кайгырта. Менә әдәби иҗат белән шөгыльләнүче кешенең язмышы турыдан-туры халык язмышы, милләт язмышы, ил-ватан язмышы белән бәйләнгән булып чыга. Шуңа күрә дә ул аның менә бу хезмәте миссия дип атала. Ягъни бурычы дип атала. Шуңа күрә дә әдәби иҗат белән шөгыльләнүчене сәхнәдә җырлап йөрүчеләр белән дә, биеп йөрүчеләр белән дә чагыштырырга ярамый. Чөнки язучылык эше ул бушка эшләнә торган, күңел таләбе белән, күңел соравы белән эшләнә торган һәм халык ихтыяҗы белән эшләнә торган олы хезмәт. Һәм аның хезмәтен бары тик халык үзе генә бәяли. Аны шушы милләт яшәгән ил-ватан гына бәяли. Һәм әйтергә кирәк, бу бәя әле аның үзе исән чагында ук булмауы да бар. Шуңа әзер булырга тиеш әдип кеше. Ягъни бурычын тулысынча бернинди җавап көтмичә, түләү көтмичә эшләргә тиеш, үтәргә тиеш. Димәк, язучылык статусы ул бик үзенчәлекле аерым бер статус. Аерым бер дәрәҗә, мәртәбә һәм әйтергә кирәк язмыш. Язмыш мәсьәләсе язучылык иҗаты. Язмыш мәсьәләсе белән турыдан-туры бәйләнгән. Язмышны бәйләгән чиракта гына син уңышларга ирешәсең. Ә инде ниндидер акча өчен, гонорар өчен, яки ниндидер бер хөрмәт өчен, премия өчен түгел. Инде кадәр әдәби иҗатка керик. Нәрсә ул әдәби иҗат? Әдәби иҗат ул мөгъҗиза. Кичкенә генә Ходай Тәгалә кебек язучы үзенең геройлары белән язмыш тудыра. Язмыш, ягъни ниндидер вакыйга, үзенең хыялы фантазиясе белән, тормыштан алынган материал белән һәм Ходай Тәгалә биргән илһам белән, ата-анадан күчкән кан көче белән, сөт тәме белән менә шушы үзенең иҗатын тудыра. Һәм ул иҗат халыкка барып ирешергә тиеш һәм халыкка хезмәт итәргә тиеш. Ягъни ул мөгъҗиза. Еш кына язучы шушы мөгъҗизаны тудырганда аның бөтен булган аспектларын, бөтен булган мәгънәсен дә аңлап бетерә алмый. Чөнки монда тормыш материалына һәм иҗат тәҗрибәсенә әле Ходай Тәгаләдән бирелгән илһам, илһам инде ул сер дигән сүз үзенчә, күңел тоемы дигән сүз, күңел омтылышы, ымсынуы, нинди бер илаһи бер тоем белән шушы мөгъҗизаны тудыра. Әлбәттә, язучылык эше ул иң элек тормышка нигезләнә. Менә бу очракта әдәби иҗатның материалы турында сөйләп алып барабыз. Әдәби иҗат, аның инструментлары турында, аның рухи нигезе турында иң элек үземнең шәкертләрем белән шул турыда гәп куертам, сүз алып барам. Чөнки әдәби иҗат ул бит ниндидер бер
статус кына түгел, ул миссия гына түгел, әдәби иҗат ул иң элек менә шушы көне-төне утырып язу дигән сүз. Тормыш материалын яхшы белеп, үзеңнең хыял фантазияңны кушып, язу, иҗат итү дигән сүз. Шуңа күрә ул әдәби иҗат дип атала. Әдәби иҗат башка төр язма профессияләрдән ничек аерыла соң ул? Менә шул иҗат белән аерыла. Хәтта менә шушы журналистика фәненнән дә, журналист профессиясендә ул шуның белән аерыла. Чөнки журналист мәгълүматлар кулланып менә дигән мәкалә яза, репортаж чыгара һәм очерк иҗат итә. Менә очерк материалында иҗат моменты бар, ләкин ул барыбер журналистика. Чөнки ул тормыштагы конкрет кешенең язмышын сурәтли, язмышын мәгълүмати дәрәҗәдә укучыга, газета укучысына, журнал укучысына җиткереп бара. Шуңа күрә анда инде кеше язмышы белән бәйләнгән. Язучылык эше конкрет тормыш кешесе белән бәйләнмәгән. Ул менә шушы тормыш логикасы, шушы образның логикасы язучының үз хыялы белән алып барыла. Шуңа күрә минем шәкертләрем гадәттә иң элек шуны белергә тиеш. Тормыш, яшәеш, объектив чынбарлык логикасы бар, ә бар әдәби логика, иҗат логикасы бар. Менә бер конкрет әсәрдәге логик барыш, аның мотивациясе дип әйтәбез инде без, тормыштагы логикага туры килмәүе дә бар. Шуңа күрә ниндидер бер тормышта булган хәлгә ияреп кенә китү мәҗбүри түгел, һәм ул кирәк тә түгел. Әдәби иҗат ул әдәби логикага корыла. Тормыш логикасын файдаланып әлбәттә. Монда нинди инструмент килеп керә? Монда типиклаштыру алымы килеп керә. Ул типиклаштыру алымы әдәби иҗатта иң төп алым булып чыга. Әдәби әсәрне оештыруда. Безнең бүгенге көн, гомумән безнең илебездә менә безнең үзебезнең татар әдәбиятында ул мәҗбүри шарт. Без тормыштагы материалны типиклаштырып кабул итәбез. Ягъни 1000 миллион мәртәбә кабатланган ситуацияны, вакыйганы, хәл-әхвәлне без бер уртак тәңгәллеген сөйләп, уртак бер дәрәҗәдә кабул итеп, үзебезнең иҗади материалыбызны, үзебезнең фантазияны, хыялны өстәп, укучыга тәкъдим итәбез. Типиклаштыру ул мәҗбүри шарт бу очракта. Тормыш материалы димәк турыдан-туры, сукырларча, ничек бар шулай кабул ителми. Еш кына мин үземнең шәкертләремә сорау бирәм. Менә бу әсәрне ни өчен шулай тәмамладың? Чөнки ышандырмый бит ул. Логикага бит туры килеп бетми дип әйткәч, ул җавап бирә. Ә бит тормышта шулай булган ди. Мин әйтәм, тормышта шулай булгач, димәк, очерк дип куярга кирәк иде. Яки булган хәл дип куярга кирәк иде. Әгәр син хикәя дип куясың икән, менә бу фантазияны, хыялны, үзеңнең ичке булган әзерлек, рухи байлыгыңны кушып, син инде яңа язмыш тудырасың. Тормыш материалы бар, ләкин син аны көчәйтәсең, үзгәртәсең һәм байытасың. Син аны югарырак күтәрәсең бер статуска. Чөнки әдәби әсәрдәге тормыш ул реаль тормышка караганда күпкә өстен. Рухи ягы белән дә, материалы белән дә, фәлсәфәсе белән дә, һәм әлбәттә халыкка кирәклеге белән дә, гражданлыгы белән дә, бөтен яклап өстен. Тел стиле белән дә әлбәттә, һәм образларының көче белән дә. Чөнки ул үрнәк кенә түгел, ул һәрбер әсәрдәге образ ул шушы заманның көзгүсе. Заман ул күп төрле, анда бер генә кеше артыннан ярып барырга ярамый. Геройлар күп, һәм аны типиклаштырып кабул итеп, менә шушы көзге алдына куярга кирәк була инде. Менә шуңа күрә типиклаштыру ул төп инструментыбыз һәм төп шартыбыз булып чыга. Һәм типиклаштырып кабул итә кеше үзенең ичке логикасы белән, әдәби логикасы белән, анализ белән һәм шушы фикерләүе белән, фәлсәфәсе белән язучыдан бик зур рухи көч сорала. Чөнки типиклаштыру ул зур процесс, ичке бер хәрәкәт, күңел хәрәкәте, психология хәрәкәте, синең бөтен байлыгың, фәнең, тоемың, бөтен шушы
анализға кере. Анализдан шушы типиклаштырылған вакыйганың образына, әсәріне тәкъдим итәбез укучыга. Ләкин типиклаштырудың төрле юллары бар, төрле һәр жанрның үзенең типиклаштыруы бар. Мәсәлән, тормышка якынрак торган жанрлар бар. Тормыштан шактый хыялыйрак, мәсәлән, фантастика жанрлары бар. Башка уйдырма романтик жанрлар бар. Оларда инде типиклаштыру шактый шартлы рәвештә бара. Ләкин мәҗбүри шартлансы, ләкин шартлырак бара. Ниндидер бер символлар аша бара. Фантастикада гомумән фантастик дөньялар аша бара. Ләкин бер шарт. Әсәр ышандырырга тиеш. Менә бу очракта без менә типиклаштыру аша ышандыру көченә килеп чыктык. Әсәрнең ышандыру көче. Бу мәҗбүри әйбер, чөнки тормышка ияреп кенә ниндидер бер ялган язмышка, ялган сюжетка, ялган бер мотивацияга кирип китәргә генә ярамый. Укучы белергә тиеш. Бу әсәр ышандырырга тиеш. Бу образ, бу сюжет, бу деталь ышандырырга тиеш. Әгәр дә инде печәнлектә ниндидер авыл сыеры ромашка чимчеп йөри икән, матур күренеш, чәчәк аша йөри авыл сыеры. Бу инде ышандырмый, чөнки сыер ромашка ашамый. Детальдә ялгыша язучы. Һәрхәлдә бик матур деталь. Ягъни ышандырмый. Ә бер кечкенә генә деталь ышандырмый икән, укучы бөтен әсәргә ышанмавы бар. Аны читкә куеп, аны башка укымаячак. Чөнки язучыдан нәрсә таләп иткәнен аңладыгызмы инде? Язучыдан таләп ителә бөтен детальне белергә кирәк. Шкловский әйткән бит, романны детальләр роман итә. Детальдә ялгышасың икән, син романда роман була алмый инде. Ләкин Пушкин да әйткән, проза состоит из мыслей и еще раз мыслей. То есть, ягъни нәрсә әйтмәкче була ул? Фикер һәм фикер. Менә шушы фикерләр прозаны проза ясый, романны роман ясый һәм башкалар, әсәрне әсәр ясый. Аны Пушкин әйткән. Ягъни димәк, әле без бит монда тормыш материалы турында да сөйләп бардык. Тормыш материалын бирә белү кирәк. Фикер аша, ниндидер логик уйлар аша, фәлсәфә аша, идея аша. Менә бу идеяга килеп чыктык. Әсәрнең һәр әсәрдә идея булырга тиеш. Хәтта бер генә җөмләлек фразеологизмда да идея булырга тиеш. Идея ул проблема дигән сүз. Менә без карар бик төп гадәттә, менә мин шәкертләргә сорау биргәндә 100% яңа яза башлаган кеше идея белән теманы бутый. Тема бар, идея бар, мотив бар. Менә шуларны ачыклап китик. Тема аңлашыла, нәрсә турында бара. Мәсәлән, хатын-кыз темасы әсәрдә, мәхәббәт темасы, авыл темасы, җайлы. Менә Мөхәммәд Бәдиев авыл темасын яза. Монда инде бер нинди дә идея, проблема турында сүз бармый. Бары тик билгелибез төп менә шушы тормыш материалын. Нәрсә турында ул? Ләкин идея. Идея һәр әсәрдә бер генә идея була. Төп идея. Романмы ул, хикәяме? Әлбәттә, анда вак-төяк фикерләр була, бөтен комплекста бирелә ул. Ләкин бер төп идея. Ул Гомәр Бәршишевның намус романымы, ул язгы җилләрме, икәндә Ояз Гыйләҗевнең романнарымы, бер генә Американ Еники әсәрләреме, бер генә идея була, төп идея. Шуның тирәсендә бөтен бу калган фикерләр һәм фәлсәфә оеша. Идея ул, менә шушы ук авыл темасын алып карыйбыз бит. Авылны саклау темасы. Авылдагы яшьләр тормышы, авыл табигаты темасы. Алар бит авылдагы мәдәни барыш ничек, алгарыш ничек анда. Авылдагы хезмәт темасы. Ягъни без билгелибез дә ул проблемага үрелә. Проблемага. Менә шуңа күрә идея бит мәҗбүри һәм автор идеяны төгәл билгеләргә тиеш. Менә ярым-йорты гына түгел, төп төгәл булырга тиеш һәм аны укучы тоя белергә тиеш. Менә шушы уңайдан әйтеп китәм, язучы үз әсәрен язганда бөтен булган язганы, деталь, образ, мотив, сюжет, бөтен әйберне төгәл белергә тиеш һәм укучыга төгәл җиткерергә тиеш. Каядыр кала икән төгәлсезлек,
Шулай укучыны бу уйландыра һәм ул аны башка укымаячак. Бер генә аңлашылмаган җир чыга икән, укучы куярга мөмкин әсәрне. Менә шуңа күрә идеяны төгәл сизергә тиеш. Шул ук менә мәхәббәт темасы. Җавапсыз мәхәббәт идеясе. Җавапсыз. Без инде проблеманы куйдык. Мәсәлән, шул ук чынбап темасы мәхәббәттә. Менә өч кеше арасында булган хисләр. Ул проблема. Ләкин ул проблема тегән ниндидер бер глобаль проблема булмаска микән? Шушы образдар арасында барган катлаулы бер халәт, бер вазгыять, мөхит турында сүз бара. Ягъни шушы тема һәм мәхәббәт темасы, җавапсыз мәхәббәт идеясе һәм аның китә башка материаллар килеп ашырга тиешләр. Анда мотив. Мотив нәрсә ул мотив? Мотив ул шушы теманы һәм идеяны ачу өчен кулланылган инструмент. Мәсәлән, әйтергә була аны берничә төрле. Мәсәлән, вак сюжетлар. Ниндидер вак сюжет материалы. Мәсәлән, яки күренеш дип әйтик бу очракта. Мәсәлән, бәхетсез мәхәббәт яки анда трагик мәхәббәт турында язганда, аларның каберләренә ике чәчәк үсеп чыга. Бу мотив. Мәхәббәтнең мәңгелеге, мәхәббәтнең яшәеше, зурлыгы турында. Яки анда Җәлилнең бүреләрен инде балладасында бүреләр яралы кешене, яралы солдатны ашамыйлар, тимиләр, йолкынмыйлар, ә фашистлар аны үтереп китә. Бу мотив. Кешеләр хайваннарга караганда явызрак. Шундый мотив кулланыла, бу бик критик моментларда. Мин булай гына нәрсә телемә килә, шуны әйтәм. Шул ук менә сандугач һәм чишмә мотивы, шул ук башка. Һәм булырга мөмкин образ мотивы. Ягъни сүрәт мотивы. Мәсәлән, сары чәчәк ул мәхәббәт, сагышлы мәхәббәткә. Мәсәлән, шундый моментлар, ялгыз аккы шул. Шулай ук мәхәббәтнең ялгызлыгына мотив. Шушы күренешләр, мотив элементлары аша кеше проблеманы ача башлый, сюжетка керә. Алар бик күп булырга мөмкин. Һәм менә шушындый төзелеше бар әсәрнең тема, идея, мотивлар китә, образлар, композиция элементлары һәм башкалар, сурәтләү чаралары, стиль, шулай ук әсәрне ачуга хезмәт итә. Менә шундый әйберләр турында сөйләшәбез без шәкертләрем белән. Мәсәлән, язучылык юлы нәрсә ул? Язучылык юлы ул хакыйкать юлы. Язучы менә шушы типиклыкны кулланып, тормышны өйрәнеп һәм тормышны үзенең күңеле аша, күңеле текрәмәнендә тартып чыгарып, укучыга ниндидер бер хакыйкать юлы күрсәтә, дөрестлек юлы, ышандыру юлы. Менә бу ышандыру турында әйттем, ышандырырга тиеш ул аны. Шушы ышандыру аша тәрбияләргә тиеш. Тәрбияләргә тиеш һәм аның яхшытырга тиеш. Яки ниндидер бер хакыйкый моментны аңа ачып бирергә тиеш тормыштагы. Ни өчен? Әдәбият нәрсәгә хезмәт итә? Ул бит инде җәмгыятьтә менә шушы мәдәни, әдәби, мәдәни, сәнгати зәвыкны тәрбияләү. Һәм шушы тормышның төп идеяләрен, менә шушы милләт өчен булган, халык өчен төп идеяләрен образлар аша ныгыту, көчәйтү, ниндидер бер яңа юлга алып чыгу, хакыйкать юлы дип атыйм мин аны. Язучы шушы үзенең иҗаты белән хакыйкать юлы тоту, үзе өчен дә әлбәттә беренче, һәм укучы өчен дә. Димәк, тормыш материалы булды, язучының үз хыялы булды, үз фантазиясе булды, өченчесе илһам. Илһам мәҗбүри. Иҗат иткәндә мөгъҗизаны, шушы тормыш материалын, язучының үз рухи әзерлеген, шушы симбиозны ныгытып куя торган цемент, ул инде илһам. Илһам һәр кешедә бар, һәр кеше иҗатка ниндидер бер әзерлеге бар аның. Ул шулай, кешедә ул ичке халәт һәрвакыт бар. Ул инде бу инде аксиома буларак карала. Кемдә күбрәк, кемдә бу әзерлек күбрәк, кем шушы әйберне үзендә тәрбияләй алган, кичкенәдән тәрбияләй алган, аның остазлары булган, әнисеме, укытучымы, менә шушы үзенең илһамга йөз белән каравы, илһамны кабул итүе һәм үзендә шушы илһамны тәрбияләй алуы. Илһам бит ул илаһи тоем дигән сүз. Илаһи тоем, табигать белән, күк белән, илаһият белән, ниндидер контактлар, кемдер төш моменты ди, кемдер магия ди, кемдер башка экстрасенсорик әйберләр турында әйтә. Менә шушы әйберләр булырга тиеш.
Ягъни язучы үзенең менә шушы эчке иҗади, хыялый процессын аңлап та бетерә алмаган чагында ул аны шушы илһамдыр бу дигән мәгънәдә генә үзенә аңлату табырга мөмкин. Әлбәттә, мин үзем дә шулайрак уйлыйм, үземнең иҗатта мин илһам моментларын күп беләм, чөнки минем Албастылар романы ул мин аның каян килгәнен белмим, чөнки мин урманнарда булганым юк. Һәм шушы образны миңа кем китереп куйган минем алдыма, ул минем төштә керде бит инде. Һәм ничек мин ул образларны, ул темаларны билгеләгәнмен, мин белмим. Димәк, ниндидер бер илаһи бер кул мине кулдан тотып, күпмедер язарга этәргеч биргән. Аны язучылар бик тиз аңлаталар, чөнки язучы аны укучыга бәлки ул бик авыр барып ирешәдер. Ләкин һәрбер кешедә, хәтта шул укучыда да, гомергә беренче мәртәбә шигырь алып утырган укучыда да эчке тоем бар, һәм ул аны сизәчәк барыбер. Бу язучыда ниндидер сер бар дип әйтәчәк ул. Сер булырга тиеш, ул илһам, эчке тоем, эчке ымсыну, ачышка ымсыну, яңалыкка ымсыну, яңа бер ниндидер бер дөнья тудырга омтылу. Буның барысы бергә алар шушы илһам. Димәк, өч әйбер: тормыш материалы, язучы фантазиясе һәм илһам. Менә шуннан килеп чыга инде безнең әсәр материалы. Ләкин ул гына җитми. Әле әдәби әсәрнең үз законнары бар. Һәр жанрның үз кануны бар. Һәрбер әдәби төрнең, мәгълүм булганча, бездә 3 әдәби төре бар: лирика, эпика һәм драма. Булар һәрберсе бик зур темалар. Кайбер дәресләрдә без аларны бәлки сөйләшеп тә алырбыз. Мин үземнең шәкертләргә аларның һәрберсен аерым-аерым бирәм. Һәм һәрберсенә аңлатырга тырышам. Булар өчесе дә бер үк әйбер турында бара. Чөнки өчесендә дә уртак әйберләр бар. Шул ук тема билгеләү, идея билгеләү, сюжет композиция элементлары. Алар мәҗбүри әйберләр. Мәсәлән, сюжет композицияның төп кануннарын сез бүген үк белергә тиеш буласыз. Беренче яза башлаганда, беренче әсәрне язганда ук белергә тиеш буласыз. Димәк, моннан нәрсә килеп чыга? Әдәби иҗат белән шөгыльләнә башлаган кеше өйрәнергә дә тиеш. Әдәбият кануннары, иҗат кануннарын өйрәнергә. Нәрсә ул сюжет композиция, образ нәрсә ул? Нәрсә ул әдәби төр, жанр, стиль? Әдәби төрләргә килсәк, менә әйтик, шул проза. Проза, эпика. Эпика белән проза бер түгел. Проза ул чәчмә әдәбият, ә эпикага керә. Мәсәлән, шул мәсәл бар бит. Шигырь белән язылган, ләкин ул эпика. Эпос. Чөнки ул менә шушы әйберләрне белергә тиеш. Алар ничекәлекләр? Алар инде бик күп мәртәбәләр иҗатта үзеңнең каләмеңне сынап караганнан, чарлаганнан соң гына алар керә башлыйсың ул әйбергә. Ләкин бүген менә шу әйберне белү мәҗбүри. Эпика димәк, проза, әйтик, шул роман, повесть, хикәя, новелла һәм 20ләп вак жанр бар әле. Аларның барысын да белергә кирәк. Һәм аларның барысы эчендә бер әйбер бар, бер композиция. Һәрбер әдәби әсәр өчен лирикамы ул, драмамы, прозамы, сюжет кануннары бер үк. Әйтик, менә шушы сюжетның экспозиция өлеше бар, беренче таныштыру өлеше, анда ул әйтүемчә инде төрле табигать күренешләре белән, ничектер бер символлар таныштыру, образның тышкы факторлары белән таныштыру, шул аның яшәеше белән таныштыру, аның тирәлеге белән таныштыру. Ләкин әле вакыйгага керү юк. Менә шуннан соң төенләнеш бирелә. Төенләнеш инде образлар һәм аның үзара багланышлары, образлар белән, төп образның яки башка тирәлек моментлары белән. Мәсәлән, шул ук кискен табигать күренешләре белән. Кеше бит, мәсәлән, шул ук аучы, ниндидер бер буран эчендә кала, яки анда кыенлыкка очрый табигатьтә. Ягъни образ белән образ гына түгел, төенләнеш һәрбер ниндидер бер кискен моментта булырга мөмкин. Һәм сюжетның үстерелеше, ягъни экспозиция, төенләнеш, үстерелеш, кульминация ноктасына җитәбез. Димәк, хәлиткеч моменты, менә бу образның ниндидер бер кыен хәлдә калып, кискен моментка калып, шушы логика буенча үстерелешеннән соң хәлиткеч яки бу якка, яки теге якка дигән кебек сынау моментына җитәбез. Момент истины. Менә шуннан соң инде чишелеш башлана. Ана чишелеш. Менә шушындый
Канунлар ул һәрбер әсәргә дә хас, ул драма әсәренә дә. Моны белергә кирәк. Чөнки һәр әсәрдә образ сынау үтергә тиеш. Менә бу сюжет кануны сынау үтүгә нигезләнгән. Менә бу төйенләнеш, үстерелеш, кульминация. Ләкин кульминация ул ахырдан да булырга мөмкин. Менә бу моментлар кочагында менә шушы сюжет элементлары үзгәреп тә торырга мөмкин. Бер-берсен алыштырып та килергә мөмкиннәр, ләкин аларның булуы мәҗбүри. Ничек инде сюжет үстерелешеннән башка гына чишелеш булырга мөмкин. Димәк, билгеле бер вакыйга аралыгында яшәп ала, шушы сынауны үтеп ала герой һәм үзенең иң кискен тормыш бурылышына җитә. Шуннан соң гына хәл ителә башлый аның язмышы. Әле анда эпилог, пролог элементларын кертергә була. Алар инде шулай ук катлаулы иҗат турында хәбәр итәләр. Менә шундый хәл, димәк, сюжет, композиция. Әнә сол композиция. Без сюжет турында сөйләдек. Сюжет ул композицияның бер элементы гына. Ә композиция тагын пейзаж көчле бар. Ниндидер башка төрле әсәр элементлары килеп керә. Зур лирик чигенешләр килеп керә. Образның ички лирик, фәлсәфи чигенешләрендә зур тормыш материалы барлана. Һәм менә шушы сюжетка мөнәсәбәтле башка төрле инструментлар кулланыла. Композиция бик катлаулы булырга мөмкин. Ләкин сюжеттә генә торырга мөмкин. Мәсәлән, новелла жанрында башка төрле композиция элементлары кулланылмый диярлек. Чөнки ул ялангач шушы сюжет, композиция конфликтка нигезләнә. Менә монда әйтмәдек әле, сюжетның нигезендә конфликт ята. Каршылык, көрәш, барьер, киртә ята. Менә шушы киртәне җиңеп чыгу бит инде кульминация моментында хәл ителә. Конфликтсыз берәр булмый. Гомумән әдәбиятта ике төрле генә хәл ителү бар. Менә бу кульминациядан соң ике төрле генә хәл итү була. Аны миңа бик яшьли чагымда Альберт Яхин дигән галим аңлатып калдырды. Һәм ул шулай да, чөнки мин дөнья әдәбият белемен өйрәнгәннән соң шуңа килдем, шул фикер. Ике генә төрле бар. Берсе янәшәлек принцибы, берсе каршылык принцибы. Берсе үрнәк, ягъни позитив бер уңай нәтиҗәгә чыгасың. Яки инде гыйбрәт. Каршылык, гыйбрәт. Ике генә хәл итү бар. Үрнәк һәм гыйбрәт. Гыйбрәт инде ул димәк кире образның инде бер кире кешенең җиңүе, тантанасы. Менә шушы ике төрле чишел. Әлбәттә, анда ниндидер бер дулкынланыш булырга мөмкин, керешү булырга мөмкин, икесе арасында көрәш булырга мөмкин, ләкин ике генә конфликт чишелеше бар. Мин үрнәк һәм гыйбрәт. Мин үзем гыйбрәтләрне әсәр эчендә калдырып, финалда үрнәк, яктылык, өмет, хыялга алып чыган укучыны. Минем ул төп иҗат принцибым һәм максатым. Чөнки укучыда ниндидер бер яктылык, ниндидер бер русча әйткәндә просвет калдырырга кирәк. Өмет калдырырга кирәк. Минем әдәбиятым, иҗатым ул өмет иҗаты, әдәбияты. Шуңа күрә менә шушы ике принципның үрнәк принцибы. Үрнәк дигән әйбер ул бит шартлы рәвештә әйтелә, ягъни уңай принцибы минем өчен ул төп канун булып тора. Менә шундый хәл. Ләкин менә уйлап карагыз, стиль. Әдәби әсәр өчен стиль, тел бик мөһим. Чөнки тел матурлыгы, тел бит ул шундый әйбер, һава кебек. Һава күренмәй, ләкин аны башка торып булмый. Телдә шулай булырга тиеш. Арты купшы тел, матур тел. Андый язучыларыбыз да бар. Һәр бер җөмлә саен кара матур итеп яза, ничек бургалап җибәргән, ничек кырале образын ничек сурәтли дип укыйбыз икән. Бу шулай ук минемчә бик үк уңышлы түгел. Чөнки телгә ниндидер бер купшы бизәк бирү, ул образлылыкка, сюжетның барышына, аның менә шушы вакыйганың мотивациясенә, үстерелешенә аз гына комачау итә башлый. Әгәр дә ул аны чама белән генә чәчәргә була, бик матур тел элементлары бар, тел бизәкләре бар, чәчәргә була. Ә менә икенче әйбер җанлы тел, йөгерек тел. Менә минем үземнең телем шактый йөгерек дип саныйм.
Йөгерек стиль дейлер инде аны. Ул сизелмей, шуны жырлап тора. Ул күренмей. Аны белмисең, матурмы, начармы. Просто укыйсың. Сен образның язмышы белән бар, артыннан барасың. Ярып барасың һәм бер җырлыйсың, бер көләсең. Син тел турында уйламыйсың да. Тел сиңа чөнки һава кебек ул бу очракта. Менә шуңа күрә яки инде менә бөтенләй терсәкләр тырпаеп торган телләр бар. Анысы инде икенче бер чиге. Тел бик авыр бара. Укучы сюжетка эләгеп китә алмый. Һаман телдә ялгыша, абына, сөртенә стильдә. Менә шуңа күрә белмим, йөгерек җанлы, образлы тел ул инде безнең татарның горурлыгы. Безнең бик күпчелек язучыларыбыз ул телне белә, ул стильне белә. Һәр язучының үз стиле бар әле. Мәсәлән, Мөхәммәд Бәхтиевнең стиле ул бер вакытта да Гыйләҗев белән бутап булмый, Әмир Хәнинекенә бутап булмый. Менә шуңа күрә мин үзем дә үземнең стильне булдырдым дип уйлыйм. Менә шушы йөгерек, җанлы, образлы стиль. Менә хәзер образлы стильгә җиткәч, образ турында әйтик инде. Әдәби әсәрнең җаны образ. Образлылык нигез, гомумән нигез ташы. Бөтен иҗатның да. Мәсәлән, бер нинди образ кулланмыйча шигырь язалар. Менә ул соңгы вакытта бик күбәйде ул әйбер. Шигырь язалар, хәтта хикәяләр язалар менә. Нәрсә бар шул турда язалар, ләкин образлылык юк дәрәҗәсендә аз. Бигрәк тә инде газета, журналларда, үзләре чыгарган китапларда менә дигән тема күтәрелгән, менә дигән сюжет, хәтта конфликт бар, гыйбрәт, хәтта җыласы килә укып, но образы юк. Образ ул сәнгать дигән сүз. Сәнгатьлелек дигән сүз. Ул сәнгатьлелек тәрбияләү, зәвык тәрбияләү дигән сүз. Һәм кешедә фантазия тәрбияләү, хыял тәрбияләү дигән сүз. Бигрәк тә яшьләр, балалар укый. Алар бит образны күз алдына тотарга тиеш. Син ярат, син авылны ярат, син әниеңне ярат, мин укытучымны яратам, мин бу җирне яратам дип кенә зур сәнгатьле, зәвыклы бала тәрбияләп булмый дип уйлыйм мин. Менә шуңа күрә андый әйберләрне проза белән язарга кирәк. Ул бит публицистика. Шигырь, бөтен шигырь тулы шушы бер әйбер. Бер образ юк, 10 строфа шигырьдә. Мин нык әйтәм, ләкин әйбәт кенә шигырь. Төзек ул, мәгънәсе бар. Һәм минем белән бәхәсләшәләр дә. Мин әйтәм, образ кирәк. Бер образ кирәк. Ул димәк җансызрак, зомбига әйләнә. Җансызрак. Ул безнең күзне иркәли, ләкин җанны иркәләми. Чөнки образлык ул җанга туры барып бәйләнә. Нидер хыялый, нидер фантазия тудыра, һәм сине ул рухландыра нидер бер матурлыкка һәм бөеклеккә. Менә шуңа күрә образлык. Образлык ул чагыштыруга нигезләнә. Мин гел әйтәм аны. Чагыштырырга өйрәнегез дип. Менә без әсәр язабыз, ул үзе үк образ. Ул менә шу тормышның моделе. Модель тудырабыз. Чөнки без аны иҗат иттек. Уже зур образ, әсәр үзе образ. Аны иштәге геройлар шулай ук образлар. Менә шуңа күрә чагыштыру тормыш. Чагыштыру үзе әлбәттә образ түгел, ул чагыштыру да. Менә басуда алтын кебек иген үсә. Бу чагыштыру. Ләкин басуда алтын үсә. Бу инде образга әйләнә. Бу метафорага әйләнә, башта метафора. Метафора шулай ук образның иң башлангыч баласы дип әйтик инде. Әле катлаулы метафора бар. Басуда алтын үсә дип әйттек. Басуда алтын. Менә басуда алтын дигән әйбер. Басуда алтын. Бу чын образ. Басуда алтын образ. Ә менә басу алтын дип әйтү. Бу инде символ. Бу инде югары дәрәҗәдәге образ, символ. Ә инде басуда дигәнде алып атабыз. Алтын. Бу инде код. Код. Һәр бер программада кодлар буенча бара. Менә ул код. Татар авылының коды алтын. Ул безнең басу. Чөнки ул бөтен якта кыйммәт ягыннан да алтын, төс ягыннан да алтын. Ул безнең авыл программасына керә торган код. Элемент, программа элементы. Шушы меңәрләгән программаның берсе. Менә шуңа күрә менә шушы образлылыкның дәрәҗәләрен билгеләү, метафораларны билгеләү, сурәтләү чараларын танып белү һәм аларны куллана белү. Инде менә шушы иҗат, бигрәк тә яшь иҗатчылардан сорала инде.
Мен гомумән образда аларга символларга биримнәр бирергә яратам. Үземнең шәкертләремә менә капка символын языгыз димин. Менә язалар, шундый әйбәт әйберләр килеп чыга. Кара әле ничектер без бу турыда уйламаганбыз дип әйтәләр. Чөнки аларда бар әзерлек. Һәр кешедә бар ул әзерлек. Образга ымсыну. Чөнки без барыбыз да образлар аша бит фикерлибез. Өйдә дә без, кая гына барсак та. Әллә ниләр хыялланып бетәбез. Һәм менә шул чарлый белмибез, куллана белмибез кайчагында. Иҗат кешесенә ул бигрәк тә кирәк инде. Хатлар язганда да чагыштыра образлар, минем әнкәй гел образдан тора иде хаты. Гел образ. Аны әле расшифровкасында, шәрехләмәсендә белеп бетереп булмый. Минем әнкәйдән күп нәрсә күчте миңа бу яклап. Образлылык булырга тиеш. Безнең татарда бөтенләй бер образлы. Аның җырларын алып карагыз. Хәтта 4 юллык халык җырында да беренче ике юлында образлар бирә ул. Язмый ул тормыш материалын. Анда аккышлар турында бәхетсез мәхәббәт язганда аккышны бирә инде ул. Ялгыз калган аккышны бирә инде ул. Ягъни суның сагышлы итеп агуын бирә ул башта. Аннан соң инде үзенең хәрәтен бирә. Күрәсезме? Бүтән җирдә безнең образлылык. Инде без бүгенге шигыребезне дә бернинди образсыз язып, үзебезне түбән төшермәскә кирәк. Төшермик. Чөнки образлылык әйтүемчә иҗатның, әдәби иҗатның җаны. Җаны ул аның. Йөрәге, тибеп торган йөрәге. Әгәр ул җан, йөрәк типми икән, кеше зомбига әйләнә. Ул нидер бер буш бер нигә әйләнә, бер ничек әйтергә, макетка әйләнә, бер нидер, җансыз, бер зомбига. Менә шуңа күрә образлылык. Тел стиль турында да әйттек, композиция турында да әйттек, образ турында да әйттек, мотив турында да әйттек, идея, тема. Менә шушы бөтенесендә бит ул фән. Моның һәрберсе бер фән. Монда без бүген кагылмадык жанрга гына. Чөнки жанрлар шулай күп төрле. Мәсәлән, шул хикәя жанрын алып карасак та, ул кеше күләмле эпик жанр. Бер вакыйгага корылган, бер идеяга багышланган, бер тема идеяга багышланган һәм бер геройның бер язмыш борылмасын тасвирлаган. Бер язмыш борылмасы һәм бик кискен борылма. Менә шушы язмыш борылмасын, язмыш сынавын ул хикәягә, язучы хикәягә чыгара. Инде шушы вакыйгалар бик күп икән, бер тезелгән, бер логик үстерелешкә корылган вакыйгалар тезмәсе икән. Бу инде повесть яки бәян. Повесть белән хикәя арасында бәян тора. Ул хикәягә дә шактый якын, ләкин повесть булып та җитмәгән. Чөнки повесть язмышны бирә. Хикәяләр тезмәсеннән язмышны бирә. Безнең инде Нәбирә Гыймаддинова бик матур эшли бу жанрда. Мин үзем дә бик яратам. Бәянны яратам, повестьны яратам. Ләкин минем төп әйберем, төп иң яраткан жанрым ул новелла. Хикәянең бер төре ул, ләкин новелла шул кадәр матур. Татарга бик хас жанр. Борынгы төркиләрдән үк килә ул новелла моментлары. Хикәятләрдә, дастаннарда новелла традициясе бик көчле. Төрекләрдә новелла бик көчле. Юкка түгел бит. Төркия әдәбиятында димәк бар ул. Азәрбайҗаннарда бар новелла. Менә шушы новелла татарның иң характерлы жанрларының берсе. Аны без бәяләп бетергәнебез юк. Кемдер әле язып, ничектер бер диссертацияләр йоклаганы юк, ләкин новелла ул иң әдәбиятның югары ноктасы, иҗатның. Чөнки анда гадәти булмаганрак, көчле, димәк, яңа, актуаль бер тема алына, бер тормыш материалына. Һәм шунда супер ординар, неординар дип әйтгәндә, нидер бер оригиналь, уникаль бер образ алына. Һәм көтелмәгән чишелеш, көтелмәгән финал. Шаккатыргыч, кешене шок хәленә куя торган финал өлеше. Әдәби иҗатның бит максаты шул, кешене тетрәндереп тәрбияләү. Менә бу новеллада бөтенесе дә бар. Мин язарга яратам. Анда артык лирик чигенешләр дә юк, фәлсәфә дә юк анда. Шулай куелган инде ул новелланың төп жанр сыйфаты. Анда ниндидер башка төрле шундай шартлы әйберләр дә юк. Анда бар сюжет, образның кискен конфликтка кирип, аның үстерелеше
hem bütünlüğü kişi kütmegen, uşu kişi kütmegenşe onun şişirlişi. Şuşunda endi menen indir bir yazışı üzünü kişin tutuyor. Yani yazışını kişin tutuyor. Hem ol usinip gite. Eğer de senin turmuşka orsa bu hıyalım. Mine bugünkü mine şuşularını şuşunday mine temalar bilen tanıştık. Edebi ijadının katlılığı turunda endi oňladyk. Hem tagın bir gene kabatlam turmuş materialı, yazışının hıyalı, fantaziyası hem ilham. Ne şu iş eýberini de yazışı kontrolde tuturga tiýiş. Birinçi ikisini kontrolde tutsa ilham üzüne tesir etirge mümkin. Hem onu ol bik güçlü bir dünyawy hareketke alıp berge mümkin. Tabiği hareketke, ýa-ni magik hareketke. Lakin bu ziýanga tügel. Yazışa faydalygyna, yazışı hıyallana berge tiýiş. Hem koş ýagynda özüniň hyýallaryny tonyp da bitirmeske tiýiş. O şunun bilen motorda endi ijat. Sizge oňuşlar, ijatlaryňyzda prozamy, şeşme edebiyatmy, lirikamy, dramamy, özüňiziň kalemleriňizni ütken tutugyz, turmuşdan oýrulmagyz, fantaziýaňyz her wagtda sizni dertlendirip, düşündirip dursun.